Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Уку йортына белемсез дә киреп була. Программа взяток. 5, 4. Социаль шелтәрдәге белдерү нинди бурылыш алды? Гөлназ Сайфетдинова белә. 500-га якын хукук бузу очрагы һәм бу яңа ел бәйрәмнәрендә генә. Комплексный подход, наверное, ко всем вещам. Коткаручылар өчен яңа ел ничегрәк башланды? Алия Хәйретдинова белә. Сак булыгыз, фатирларда газ исе килә. Пластиковый окна куйганнар. Тәрәзә ачмаганнар. Татарстанда агулану очраклары арткан. Үзеңне ничек сакларга бу хакта Нияз Рахман. Кар белән аяусыз көрәш. Карпака авыр түгел, бик утырмаган. Казандагы йортлардагы түбә кыекларындагы кар һәм боз сөңгеләре белән ничек көрәшәләр? Айзат Шаймарданов. 10 көнлек ялны тәмамлап, Татарстан халкы яңа елның беренче эш атнасын башлады. Аның тәүге көне үк үз яңалыгы белән социаль челтәрләрдә шау-шу уятты. Казанның архитектура һәм төзелеш университетына укырга керергә теләсәгез, миңа акча бирегез. Бер кыз үзен уку йортында укытучының сеңлесе дип таныштырып, ришвәт биреп укырга кереп булуын әйтә. Вуз бу мөгаллимне инде эштән куарга әзер, прокуратура тикшерү башлады. Әлеге вакыйга хакында кызның абыйсы ни уйлый соң? Гөлназ Сайфетдинованың эксклюзив материалын sizga тәкъдим итәбез. Сейчас покажу вам. Да, покажи. Кстати, чтобы вы понимали, у меня брат, он преподаватель КИСИ. Так что если у кого-то есть сильно тупые детки, которые скоро надо пристраивать, милости просим. Впервые вижу. Как прокомментируете? Есть у вас? Ну, что ужасно все. Бо эйберга бик хорим, отрицательно хорим. Спрашивал, типа, вообще взятки берут? Ну, как вообще это происходит? Они говорят, ну, вообще такого нету. Университет студентлары арасында бу видеоны күрүчеләр дә, бу хакта бездән генә ишетүчеләр дә булды. Һәр хәлдә бу көннең иң гаугалы ролига. Программа взяток. 5, 4. Те, кто учатся в КИСИ, кстати, из моих подписчиков, то вообще обращайтесь. Әлеге кыз үзен уку йортында белем бирүченең сеңлесе дип атый, хәтта абыйсын күрсәтә дә. Аның ярдәме белән укырга кергәндә булышырга ышандыра. Абыйсы Василий Симаков булып чыкты. Ул чыннан да бу университетта укыта. Бүген без аны монда очраттык. Әлеге четерекле мәсьәләгә карата аның үз карашы. Я вот поделился конспектом лекций. Мин аңа үзем язган лекцияның конспектларын күрсәттем. Эшем белән мактанасым килгән иде. Ире белән сөйләшеп торган арада ул Инстаграмга шундый видео яздырып куйган. Аңа бу кызык тыела, аның дөньяга карашы бөтенләй башка. Бу урынсыз шаяру уку йортын аякка бастырган инде. Елның беренче эш көнендә биредә ришвәтчелеккә каршы комиссияның чираттан тыш утырышын җыялар. Кыз дәрәҗәле вузга тап төшерде диләр монда. Без уку йортына топ төшергән өчен Абрамовны җавапка тарту мәсьәләсен караячакбыз. Шулай ук Василий Симаков белән хезмәт килешүе дә өзелергә мөмкин. Бу чыннан да шаярумы, әллә башка сәбәбе бармы? Хәзер прокуратура тикшерә. Татарстан прокуратурасы социаль челтәрдә таралган мәгълүматны тикшерә башлады. Ул видео язмада сүз Казанның архитектура һәм төзелеш университетында ришвәтчелек очраклары турында бара. Әгәр дә бу фактлар ачыклана икән, прокуратура чара күрәчәк. Вакыйгага әле нокта куелмады, уеннан уймак чыкмасмы, без күзәтеп торачакбыз. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Хәзер исә яңа ел бәйрәмнәренең нәтиҗәсенә тукталыйк. Бүген барлык ашыгыч хезмәтләр дә мәгълүмат белән уртаклашты. Җиниятләр кимегән, янгын очраклары да азрак, һәм менә ашыгыч ярдәмне авырлы хатыннар өчен күбрәк чакырганнар. Кемнәрне ничек саклау хакында Алия Хәйретдинова. Яңа ел төнендә Казан урамнарына 250 меңнән артык кеше чыккан. Аларның тынычлыгын мәйданнарда 2000 полиция хезмәткәре саклый. Шулай да карап өлгерә алмыйлар. Хукук бозуның 467 очрагы теркәлә. 18 тапкыр әйбер урлыйлар, 4 кеше үтерелә, 14 яралана. Раштуа төне Лениногорскида яшәүче ир эшендә хастаханәдә тәмамлана. Аңа пычак белән кадыйлар. Шулай булса да быелгы саннар узган елгыдан 30%-ка кимрәк. Хукук сакчылары моны бәйрәмнең яхшы оештырылуы белән дә бәйли. Комплексный подход, наверное, ко всем вещам. Эшкә хәзер һәр яклы караш, без бит төрле халыкара чаралар үткәрәбез. Кечкенәсен дә, зурысын да инде тәҗрибә дә тупладык. Безнең яктан да, оештыручылар ягыннан да. Алар без куйган иминлек таләпләрен җиренә җиткереп үти.
Яңа елда эчүчеләр, сүнмәгән тәмәке белән йоклап китүчеләр, сыйфатсыз петарда шартлатучылар шактый булган. Быел петардалар гына 10 кешене яралый. Аларның икесе сабый бала. Бәйрәм итәбез дип татарстанлылар янгын куркынычсызлыгын да онытып җибәрә. 75 тапкыр ут күз чыга. Аларда 4 кеше үлә. Соңгы очрак кичә Түбән-Кама районының Олы Афанас авылында. Коткаручылар бу ялларда балыкчыларның кар чаналарын быздан чыгардылар, хәтта капканга эләккән иткә дә ярдәмгә килгәннәр. Нарушение правил монтажа и эксплуатации электрооборудования. Яңа ел бәйрәмнәрендә электр шелтәрләренә көчәне шарта бу басымны өстәмә электр җиһазларын кушу китереп чыгара. Нәтиҗәдә чыбыклар көйри һәм яна башлый. Бәйрәмнәрдә Роспотребнадзор казанлыларның аш казаны турында да кайгырта. 30-га якын туклану ныктасы тикшерелде. 28 хезмәткәр административ җаваплылыкка тартылды. Шуңа күрә бу эш пешмакны мин курыкмыйча ашый алам. Бәйрәм чорында юл транспорт хәрәкәтләрендә зыян күрүчеләрнең саны арта, шундый 66 авария теркәлә. Бу былтыргы күрсәткечкә караганда 24%-ка артык. Юлларда 2 кеше һәлак булды, 94-те җәрәхәт алды. Әйтик, 5 гыйнварда Менделеевск районында 25 яшьлек хатын-кыз тизлекне арттырып каршы як юлга чыга һәм автомобиль белән бәрелешә. 4 кеше җәрәхәтләнә. Исерек килеш руль артына утырган 351 кеше тоткарлана. Ашыгыш ярдәм сорап татарстанлылар 27 мең тапкыр шалтырата. Иң еш мөрәҗәгатьләр бала табу, йөрәк авырулары, кискен температура. Һәм инде мөгаен иң шатлыклы хәбәр: яңа ел бәйрәмнәрендә 833 бала туа. Алия Хәйретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Яңа ел ялларында республиканың нефтехимия предприятиеләре өзлексез эшли, чөнки бу катлаулы технологияләрне туктатып булмый. Зур оешмалардан КАМАЗ гына ял итте. Алар отпускка 30 декабрьдә китте һәм әле һаман эшкә кайтмады. 22 гыйнварда чыгачаклар. Бары тик ремонт ясаучы һәм хезмәт күрсәтүчеләр генә эш урынында. ИСТИЮ аркасында 11 кеше яллар вакытында хастаханәгә эләгә, берсе үлә. Гомумән кышын мондый агулану очраклары бермә-бер арта бара. Төп сәбәп ул газ җайламаларыннан дөрес файдаланмау, ремонт вакытында һава юлларын томалау, яңа мебель куйганда вентиляцияны исәпкә алмау. Гомерне саклап калырдай кагыйдәләрне исә Нияз Рахман искә төшерер. Казангургаз. Ял тамам, шәһәрнең газ хезмәте вәкилләре ишек шакый газ җайламаларын тикшерәләр. Беренче чиратта иске йортлар, газ колонкалары булган фатирлар. Абонентскую книжку есть у вас? Кышкы чорда куркыныч орта, зәңгәр ягулыкны юкка гына тавыксыз үтерүче дип атамыйлар хезмәткәрләр телендә. Күз ачып йомганчы йоклата һәм теге дөньяга алып та китә. Утечку газа, во-первых. Әнәре карыйбыз, әйбәтле эшли газовый прибор. Бар тяга вент каналларда да, дымоходларда. Инструктаж населениега бирәбез. Хәзер бөтен җирдә установить итәләр пластиковые окна. Ул бик әйбәт эш түгел. Ут белән генә түгел, газ белән шаярырга ярамаганында һәр фатирда аңларга тиешләр. Перед тем, как пользоваться колонкой, Колонканы кабызыр алдыннан тәрәзәләрне ачабыз, тикшерәбез, өйдәге бөтен кеше куркынычсызлык таләпләрен белә, балаларны якын китермибез. Газ плитәсе мичнең ничек эшләгәнен, һава юлларын карыйлар, чөнки гади генә хилафлык аяныч хәлгә китерергә мөмкин. Күп кенә фатирларда газ плитәләр өсләренә махсус һава суырту җайламалары урнаштыралар. Монда исә ул юк, нәкъ менә шуңа ышанып, хуҗалар исә тәрәзәләрне ачырга оныталар. Һәм инде моның ахыры шактый аяныч тамамларга мөмкин. Фатирларда исә һава ирише табигый булырга тиеш. Әле шушы көннәрдә генә Казанның Комаров урамы 24-нче йортта яшәүче гаилә газ белән агулана. Әнисе белән 3 бала аздан гына якты дөнья белән саубуллашмый. ну, конечно, куркытабыз как юк. Тикшердегезме яңадан ничек? Сами у себя мы всегда следим. Даими рәвештә тикшереп торабыз. Газ белән шаярырга ярамый. Белгечләр сәбәбе нәкъ менә газ җайламаларын дөрес кулланмау аркасында ди. Пластиковые окна куйганнар. Тәрәзә ачмаганнар, потому что, ну, кичкенә балалар җиләре салкын була, шуңа күрә һава керми, вентиляция юк, тяга слабый була, шуңа күрә произошло отравление угарным газом. Шундый хәл беренче гыйнвар көнне Әлмәттә булаганда эколог һәм 2 бала агулана. Менә яңа ел алдыннан Казанның Әйбәт-Төзүш районындагы очрак фаҗига белән тәмамлана. Шәхси йортларның берсендә яшәүче 57 яшьлек ир җайламаларны үзе төзекләндерү аркасында газдан агулана. Үзлегеннән төзәтергә ярамый дип белгечләр. Моннан тыш документы булмаган һәм шикле газ товары тәкъдим итүчеләргә дә ишекләрне ачмаска чакыралар. Нияз Рахман, Александр Лабанов, Яңа гасыр каналы.
Түбән Каманың Прости авылы янындагы полигонда тагын шүпшар яна бәйрәм көннәрендә көчле җил аркасында аңа кабат ут капты диләр, хәтта карнан тыгыз катламы да резин көпчәкләр шүплеген янып китүдән саклап калмады. Полигон янында коткаручыларның оператив төркеме даими рәвештә кизү тора, тик аңа да карамастан кар көртләре аркасында шүплек янына махсус техника гына керә ала. Шүплектә төтенләп ятучы урыннар әле бик күп, шул сәбәпле аның ачы исенә авыл халкы чыдый алмавына зарлана. 26 декабрь көнне Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре янгын таралмасын өчен шүплек өстенә туфрак та җәяләр. Әлеге эшләр бәйрәм көннәрендә туктатылып торган булса, 4 гыйнвардан яңадан янгын сөндерү чаралары күрелә башлады. Эшләре баштан ашкан Казанда альпинистлар фестивале бара дисәң дә була. Йорт түбәләрен кардан чистарталар. Быелгы бәйрәмнәрдә ул аеруча күп яуган. Социаль объектлар, кибетләр, зур йортлар, шәхси торак милекчеләре барысы да кар көри. Әгәр вакытында эшләмәсәң, җәяүлеләрне харап итүең ихтимал. Ни өчен аяк астына гына түгел, баш өстенә дә карап йөрү кирәклеген Айза Шаймарданов үзе күреп кайтты. Альпинистлар иртән иртүк түбәләргә менде. Бу декабристлар урамының 117-нче йорты иске бина Сталинканың кыеклы түбәсендә күп кар җыелса, аста йөрүчеләр өстенә ишелеп төшәргә дә мөмкин. Йорт түбәсендә эшләү шактый катлаулы һәм шул вакытта куркыныч та, шуңа да биредә өйрәтелгән альпинистлар гына бауларга тагылып, биредә кар көри. Кар пока авыр түбәләр, бик утырмаган. Ну, түбәләрнең төрлесе була. Бар әз карлы түбәләр, бар күп карлы түбәләр. Казанның Мәскәү районы идарәче компаниясына 550 йорт карый, монда әйтүләренчә, түбәләрдә инде 2 гыйнвардан бирле эшнең туктаганы юк. Кар күп яуган. Бер юлы 4 бригада эшли. Сильный ветер, практически как в феврале. Бик көчле җил февральдәге кебек дөнья көнбатыштан себереп китергән якта бик күп узган ел белән чагыштырганда быел күбрәк эшләргә туры килә. Эш чыннан да күп. Кайбер түбәләрдән боз сөңгеләре салынып төшкән. Королев урамында 3,5 метрга җиткәннәрен дә табырга мөмкин. Падают глыбы. Өй түбәсеннән эре боз кисәкләре төшә, утыргыч ватылды инде. Икенче катта яшәүчеләр боз сөңгеләрен үзләре вата. Шәхси йортта яшәүчеләргә дә кар белән аяусыз көрәш алып барырга туры килә. Кайбер гаиләләр альпинистларны чакыралар өчен шәхси оешмалар хезмәт күрсәтә. Ну, бар катлаулы урыннарда, җиңелрәкләрдә, ну, садиклар мәсәлән, анда мәктәпләр нияrdә бары катлаурак, чөнки анда шулай ук балалар йөри. Заказ бирүчеләр безнең шул шәхси йортлар, коттеджлар, аннан соң балалар бакчалары, мәктәпләр. Татарстанның көньяк-көнчыгышында да быел кар аеруча күп яуды. Әлмәттә ялсыз бәйрәмсез түбәләрне чистарттылар. 216 йортның түбәләре бозлардан чистартылды. 560 ишек алды, кардан чистартылды. Һәм 109 куб метр кар чыгарылды шәһәрдән. Йорт түбәләрен кардан чистарту эше әле март аена кадәр сузылачак. Кар яуган саен ул әле туктарга җыенмый, түбәдәге кар катламы 30 сантиметрдан артырга тиеш түгел. Айза Шаймарданов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Карны яшереп булмый, экологлар барыбер табачак. Законсыз кар өемнәре буенча кабат рейдлар башланды. Бүген мәсәлән экологлар Казан читендәге берничә җирдә шундый майданга тап була. Закон бузучыларның шәхесләре ачыклангач, аларга карата нинди чаралар күреләчәк соң? Рейд барышын Гөлназ Сайфетдинова күзәтте. Бу кар өеме 2 гектардан артык майдан алып тора. Бу кар өеме монда законсыз. Царицыны бистәсен узуга кар өемнәре күтәрелә. Күп ташыганнары күренеп тора, хәтта трактор өеп бара. Экологлар килгәч кенә техника эштән туктап торды. Законсыз икәнен белмәдек, без кушканны эшләүче дип акланды трактор йөртүчесе. Монда эш җайга салынган күрәсең, эшне машинадан берәү күзәтеп утыра, ул да берни әйтә алмый, хәзер җитәкче киләчәк ди. Әмма беркем дә күренмәде. Улары да кар тиеп килүче йөк машиналары үз юлларыннан кире борыла барды. Росреестрга без мөрәҗәгать ясадык, алар безгә ответ биргәч инде без гаепле кешеләрне административ җаваплылыкка тартачакбыз. Казанда 6 кар эретү пункты бар. Карны вакытлыча бушатып тору өчен 8 өстәмә майдан билгеләнгән. Башка урыннарга кар түгү законсыз. Йөк машиналары кар бушату өчен билгеләнгән махсус урыннарны урап уза. Кыш башыннан Казанда шушындай законсыз 7 кар өеме ачыкланган. Җаваплыларга карата 3 беркетмә төзелгән, калган чираклар буенча тикшерү бара. Менә Казан шәһәре Мәскәү районында тагын бер законсыз кар кертә торган урын. Бу улица Тецевский урамы буенча инде хәзерге вакытта шушы урынның собственнигын белү өстендә
эш алып барыла. Административ тикшерүү барышында жауаплылар ачыкланачак. Гаепләре дәлилләнгән очракта физик затларга 5, вазифаи затларга 30 мең сумга кадәр, юридик затлар өчен штраф күләме ярты миллион сумга җитәргә мөмкин. Законсыз түгелгән карны да махсус мәйданнарга ташырга тиеш булалар. Чөнки реагентлар белән пычранган кар табигатькә зыян сала. Законсыз кар киемнәрен рейдлар барышында да ачыклыйлар. Битараф булмаучылар да хәбәр итә. Узган ел башкалада шундый 34 очрак теркәлгән, 31 кетмә төзелгән була. Милнас Сайфетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Без халыкны борчыган хәлләр турында гел хәбәрдар булып торабыз. Сезнең дә яңалыкларыгыз булса, уларны WhatsApp аша 898 74 20 0101 номеры буенча җибәрегез. Хәбәрләрегезне язып калдыра аласыз, фото салсагыз да була, шулай ук видео язмада беркетергә мөмкин. Ачык һавада урнашкан музей Казан зиратларын туристлар карардай урын итмәкчеләре. Бездә табылган иң борынгы каберлекләр 18 гасырга карый зиратларны өйрәнүгә журналистлар, социологлар, тарихчылар, туган якны өйрәнүчеләр һәм архитекторлар да кушыла. Тагын нинди кызыклы фактлар ачыклануы хакында Шулпан Касымова. Казан тарихы әлеге альманахның саны тулысынча Казан некрополләре акциясына багышланган. 2 ел эчендә башкарылган хезмәт турында кызыклы фактлар тупланган. Это потрясающие биографии. Әлеге альманахны укып чыгарга киңәш итәм. Искиткеч бай мәгълүмат. Бик күп шәхесләрнең тормышлары турында очерклар, биографик белешмәләр урнаштырылды. Шәһәр тарихы белән бәйле кеше язмышлары. Казан некрополләрен өйрәнгәндә бик күп кызыклы фактларга тап булалар. Баксаң, иң борынгы каберлекләр 18 гасырга карый. Алар арасында кем генә юк, кабер ташлары һәм аларны бизәү алымнары үзе бер сәнгать. Шәһәр уртасында урнашкан Орша зираты чыганакларга караганда ул патшабикә Екатерина II буйрыгы буенча оештырылган дигән фикер бар. Димәк, аңа 250 ел. Монда якынча 240 мең кеше җирләнгән. Бүгенге көндә Орша зиратында саклану астында 38 каберлек бар. Тарихи әһәмияткә ия булган тагын 10 каберлекне әлеге исемлеккә кертү мәсьәләсе карала. Аның 5-се Орша зиратында урнашкан булса, 5-се татар зиратында. Яңа татар бистәсендә урнашкан зират та игътибар үзәгендә. Биредә дин әһелләре, язучылар, җырчылар һәм башка татар җәмәгать эшлекләре күмелгән. Өйрәнү өчен җирлек бай, ләкин күп кенә каберлекләрнең язулары инде сөртелгән. Гарәпчә язылган язмаларны тәрҗемә итәргә кирәк. Нам удалось выявить порядка 160 таких памятников. Без 19 гасырга караган 160 каберлек таптык. Күбесе яхшы хәлдә сакланган. Татар зираты белән бер рәттән Бишболта һәм Дары заводы зиратларында тикшерәбез. Алтын Урда чорына караган каберлекләр Чистай, Мамадыш һәм Алабуга шәһәрләрендә дә саклана. Шулпан Касымова, Александр Вольнов, Яңа Гасыр каналы. Җәмәгатьчелек халкыбызның батыр шагыйре Фатих Кәримне искә ала. Бүген аның тууына 110 елы. Фатих Кәрим яшәгән Миславский урамындагы 8-нче йортта мемориаль такта урнаштырылган. Бүген аңа чәчәк салдылар, кызы Ләйлә Кәримова әтисе хакында хатирәләр белән уртаклашты. 1941 елның декабрендә ул нәкъ менә шушы йорттан сугышка китә. Ватан ут эчендә дип фронтка ашыга. Фатих Кәрим нибары 36 ел яшәгән. Ут эчендә яралы килеш, окопларда ятканда да легендар шигырьләрен яза ул. Кызганычка Казанда аңа әлегә кадәр һәйкәле юк ди искә алуда катнашучылар. Казанда кирәк, мин даже күрәм, нинди булырга тиеш. Мин аны күрәм. Тырышырбыз. Шушы чәчкәне без һәйкәлгә салыр идек. Чөнки шундый зур классик, зур шәхес, шуңа күрә чәчкә салу өчендә тормышта туганнарга күрсәтер өчендә андый урын кирәк. Өметебез бар. Һич шиксез Фатих Кәрим турында кино, фильмнарда булыр дип уйлыйбыз. Аның турында аңа багышланган сынлы сәнгать әсәрләре дә барлыкка килер, һәйкәл дә булыр. 2018 елда Казанда 30-дан артык яңа хостел ачыла. Әлеге күрсәткечләр буенча Татарстан башкаласы Россия рейтингында 3-нче урынга менә. Алда Мәскәү белән Санкт-Петербург кына. Футбол буенча дөнья чемпионаты хостеллар өчен зур этәргичкә әйләнде. Хәзер әлеге кунакханәләр ни хәлдә соң? Бүген Рания Абдрахманова күреп кайтты. Это у нас номер Стамбул. Добро пожаловать. Истанбул, Париж, Катманду. Булар шәһәр исемнәре генә түгел, башкала үзәгендәге бер хостелның номер атамалары да. Клиентлар күңелен алар шул рәвешле үзенчәлекле мөхит белән яуларга булган 2 ел элек ачылганнар. Без үзебез бик яратабыз кунакларны. Яратабыз кешеләрне. Шуңар күрә без шундай бизнес ачтык ая.
Хостелларның саны Казанда узучы зур чараларга бәйле рәвештә үзгәрә. 2015 елда спортның су төрләре буенча дөнья чемпионаты вакытында күбәеп китәләр. 30дан 80-гә кадәр. Чиратта конфедерацияләр кубогы, былтыр футбол буенча дөнья чемпионаты. Был самый массовый скачок количества. Иң зур сикереш, хостеллар саны 50-60% артты, 200-гә якынлашты. Тик күпләр яшьләр телендә әйтсәк, хайп өчен, ягъни шул дулкында акча эшләп калыр өчен генә ачылды. Тик барысының да барып чыкмый, объект я ябыла, я сатыла. Бүген интернет челтәрендә шундый күп санлы белдерүләр очратырга мөмкин. Әйтик, Юлия сатучыларның берсе. Мы купили в апреле этот бизнес. Без бу бизнесны апрельдә сатып алган идек. Бу чорда әлеге эш табыш китерәчәген белеп тотындык. Хәзер башка юнәлештә эшләргә җыенабыз. Соңгы вакытта хостелларның ябыла башлауының сәбәбе шунда, ихтыяҗга караганда тәкъдим күбрәк. Мисал өчен, узган елны Казанга кунак булып килгән 3 миллион туристка 200 шундый төр кунакханә туры килгән. Бу исә артык күп дип белгечләр. Демәк, яңа хостеллар саны рейтинги буенча Казанның лидерлар рәтендә булуы хәзер дөреслеккә туры килеп бетми. Туристлар агымы зур булганда мондый кыска вакытлы хостеллар кунакханә базарында күптән эшләүчеләр өчен дә авырлыклар тудыра. Конечно, про всех сказать так нельзя. Әлбәттә, барысында бер дәрәҗәгә кую дөрес түгел. Тик чыннан да тиз арада ачылган хостеллар күп иде, аларның биналары да бик туры килеп бетми. Яшәү шартлары да искитәрлек түгел. Акча эшләү өчен ачалар. Мондый кыска вакытлы кунакханәләр тиңдәшләренә генә түгел, гомумән туристлык базарына да зур зыян сала дип белгечләр. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Туристларны шаккаттыра беләбез. Казанда 2 ир-ат Идел елгасының бозын түгәрәкләп кисеп, үзенчәлекле карусель ясаган бозга көймә моторын беркетеп куйганнар һәм бензины биткәнче әйләнгәннәр. Нәтиҗәдә менә шундый кызыклы аттракцион барлыкка килгән. Аның авторы Евгений Иванов бу видеоны ул социаль челтәргә сала, мондый карусельне 2 ел элек үк ясарга ниятләгән булуын да әйтте. Отлично. Все успели. Насладиться успели моментом. Молодцы мы. Кыш бабайлар парады, шаналар конкурсы, кар атыш һәм күңел ачу программасы яңа ел каникуллары вакытында башкаланың 18 урынында 130дан артык чара үткәрелгән. Кинотеатрга 60 меңләп кеше килә. Бер төндә исә 200ләп стакан кахве саталар. Яңа елда Казан паркларындагы бәйрәм нәтиҗәләре хакында Айгөл Бәдретдинова. 6000 квадрат метрлы шугалак, яңа ел чыршысы һәм 250 пар тимер аяк. Башкаланың Ширек күл паркында казанлылар яңа ел төнен каршы алды. Фигуралы шоу буенча мастер-классларда катнашты. Театраль тамаша һәм дискотекаларда биеде. Керлинг карады. Яңа ел төнендә генә 200 стакан кахве саталар биредә, ә гыйнварның беренче көннәрендә чират тагында зурая. Было около 10 тысяч человек на парке Черное озеро в новогоднюю ночь. Самыми популярными, я думаю, было 31, 1 и 2 числа. Казан гаилә үзәге янындагы мәйданда быел беренче мәртәбә төп чыршы һәм боз шәһәрчеге урнаштырылды. Яңа ел каникулларында биредә балаларны Кыш бабай һәм кар кызы каршы алды һәм инде әлбәттә таушудылар. Шуларга яратучыларны шулай Кремль яр буенда да көттеләр. Яңа ел каникулларында биредә сноутюбингларда прокат һәм төрле аттракционнар эшләде. Всего более 18 общественных пространств было задействовано. Бәйрәм барлыгы 18 иҗтимагый урында гөрләде. Паркларда кыш программасы кысаларында 130дан артык чара үткәрелә. Горки паркындагы чаналар фестивале, итек киеп футбол уйнау, кар атыш уеннары аеруча кызыклы уза. Иң истә калганнардан Горки Әмәт паркындагы ир-атларның мунча керүләре. Шундый үзенчәлекле чана белән алар конкурска җиңү өчен килә. Үзенчәлекле корылманы 3 көн ясаганнар. Быел Казанда беренче мәртәбә урам тутырып Кыш бабай һәм кар кызлары биеде. Мондый парадны башкаланың күргәне юк иде әле. Кырыклап яңа ел герое Бауман урамын урап узды. Начали с визита. Бәйрәм чаралары 30 ноябрьдә бөтен Россия Кыш бабае килүдән башлап, инде ай ярым дәвам итә. Алар иске яңа елда да халыкны сөендерәчәк. Кинотеатрларда буш тормый. Совет районындагысына гына 60 мең тамашачы килгән. Иң күп билетлар Т-34 киносына алынган. Полицейский с Рублевки, Ёлкида иң популяр фильмнар рейтингында. Айгөл Бәдретдинова, Алсу Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.
Инде гадәттәгечә чыгарылышыбызда иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сүз сиңа. Рәхмәт, Фәнис, безнең КамАЗ мастер командасы бу көннәрдә Дакар ярышларында беренчелекне саклап килә. Тиздән Татарстанга атаклы хоккей йолдызлары җыелачак. Бездә зур спорт бәйрәме була. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыскана рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Уфадан Казанга яңа ел бүләге 9 гыйнвардан 13-нә кадәр Казан шәһәрендә Уфа Нур татар дәүләт театры гастрольләре. Камал театрында Нурның иң шәп спектакльләре. Билетлар кассаларда һәм интернет челтәрендә. Илсия Бәдретдинова һәм аның интернациональ иҗат төркеме өстәмә концертлар белән кабаттан сездә. 8 февраль Түбән Кама ТНТ, 10 Яршаллы Сарасадыкова, 19-20 февраль Казан филармония. Бер сәхнәдә 5 төрле Илсия. Әле мондыйның булганы юк иде. Яңа программа Күңел куша. 8-917-286-73-71. В компании «Скрин» распродажа жалюзи 245-1505. Татарстан йылдызлар хоккей атналыгын кабул итәргә җыена. Зур спорт чарасы 3 шәһәрдә үтәчәк. Түбән Кама, Әлмәт һәм Казан. Хәзерге вакытта зур әзерлек эшләре бара. Буздан төрле сыннар ясыйлар. Алар әлбәттә хоккей белән бәйле. Мондый күренеш тирә-юньгә ям биреп тора. 12-13 гыйнвар көнне Түбән Камада яшьләр һәм хатын-кызлар хоккей лигасында чакырылыш кубогы өчен ярышачаклар. 19-20 гыйнварда Татнефть-аренада мастер-шоу һәм КХЛ йылдызлары арасында уен булачак. Әлмәт халкында мавыктыргыч спорт тамашасы көтә. Безнең легендар КамАЗ мастер командасы Дакарда лидерлыкны саклап килә. Бу этапның иң истә калган мизгеле ул Чаллы һәм Белоруссия командалары арасындагы узыш. МАЗдан идарә итүче Вязович Айрат Мәрдиевны узып киткәндә машинасы белән әйләнеп капланды. КамАЗ мастер вәкилләре шунда ук ярдәм итәргә ашыга, ләкин тиз арада медицина белгечләре дә килеп җитте. За нами зацепился, выехал вместе с нами, ехал за нами очень долгое время. Ул безнең арттан бик озак барды һәм ахырда гына узып китәргә уйлады, ләкин бу алым уңышсыз төгәлләнде. Интересный день, длинный довольно-таки 340 километров. Бик кызыклы мавыктыргыч көн булды. 340 километр дистанция үттек. Безне алдан ук кисәткәннәр иде, кымлыклар һәм ташлы юллар булачак дип. Икенче этапта Эдуард Николаев йөк автомобильләр классында лидерлыкны саклап килә, аннан соң Ивека һәм Лиаз машиналары бара. Дакар ралли марафонының 3нче этабында узышчылар 331 километр куатлаулы дистанция үтәргә тиеш. Монда да һәр борылышта көтелмәгән хәл килеп чыгарга мөмкин. Пензада бу көннәрдә регби буенча Раштуа турниры үтте. Анда 18 яшькәчә булган спортчылар осталыкларын күрсәтә. Илнең төрле төбәкләреннән, шул сәптән Казаннан да регбичилар җыелган иде. Татарстан данын яклаучы коллектив монда килгәнче Россия күләмендәге спартакиадада катнашып тәҗрибә җыйган иде. Алар Динам һәм Энергия клубларыннан тупланган. Нәтиҗәдә безнекеләр кискен ярышта беренче урынга лаек булды. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Данил Мастер компаниясе сезне яңа ел белән котлый. Һәм шул уңайдан аш бүлмәсенә 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт адресы буенча сезне көтеп калалар. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта чыгышта болытлы һава, көндез бераз кар явачак. Республикабызда язучан болытлы һава, аязганда температура 27 градусны тәшкил итә. Төньяк-көнчыгышта 14 градус салкын. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскида явым-төшемле һәм салкын һава торышы көтелә. Ә менә җомга көнне һава шартлары үзгәрә, иртән һәм көндез кайбер районнарда кар бураны булачак, урыны белән көчле җил. Ә пәнҗешәмбе төньяк-көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава, аязганда температура 23 градуска кадәр җитә. Көньяк-көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә урыны белән бераз кар явачак, температура 12 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта болытлы һава, явым-төшемнәр юк диярлек. Халык сынамышларына ышансак, коры һәм җиңел кар, коры җәй китерә диләр. Һәр көнгә хозурланып яшик. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292 66 77.
Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Татарстан Республикасы мусульманнар диния нәзарәте каршындагы хәләл стандарты комитеты контролендә чыгарыла торган хәләл продукция җитештерүче җаваплылыгы чикләнгән җәмгыять дуслык итешкәтү предприятиесе сезгә эконың яңа линейкасын, шулай ук сәламәт сәүдә маркасы астында премиум класс эшләнмәләрен тәкъдим итә. Башкалабыз Казанда кар явачак, температура 13 градуска кадәр, көньяк-көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 85%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.